Менә бездә бер архитектор булган Чаллы шәһәрендә. Ул теге Петрушин дигән башның җитәкчесе бул, шәһәрнең башлыгы бул, җитәкчесе булган. Шуңа әйткән архитектормы? 11нче каттан югарырак кеше яшәсә, гел торса шунда ди, анарда бер психик шир ди туачак ул кешедә ди. Шуңа күрә ди, ул ди җирдән ерак булгач, урысча әйтмешли, как ощущение оторванности от земли, ул гел шунда утырса ди. Шуңа күрә мен әйтәм, ул менә кеше кемдер әйтә, какая разница, нәрсә, барыбер юк. Теге минем монда бер апамның малае тора шул. Ул бер вакытта мен әйттем 6нчы кат, менә миндә мен әйтәм 3нче кат, ичмасам мен детсадның бала бакчасындагы сабыйлар уйнап йөргәнне ишетәм дә, күрәм дә, күңел ачыла. Әле мәрхүм абый миндә 1 ел торып чыккан, шулда эш булмагач, ул шунда утырып соңына әйтә, алар ди җырлыйлар ди, өлкәннәрнең җырларын җырлап утыралар ди, ветер с моря дул дип, шул кызык ди, шул шикелле. Кайсы вакытта шул алар әллә ни тавышны ишетсәң, күңел ачылып китә. Шул апамның малаена әйткән, мәсәлән, мен әйтәм 6нчы кат кешеләрне күрмисең, мин бинокль белән карыйм ди. Инде ничектер теге әйтәләр бит. Университетта укганда да берсе укытучы әйтәдер, теге гел җавап бирсә, һәр нәрсәгә сорауга ул әйтә. Әйтә менә кемдер әйткән анага, син урманга барсаң, мин шулай әйтәм, бүре аю каша, мин агачка менәм. Шул шикелле җавап әзер, на каждый вопрос готов ответ диләрме. Шуңа күрә менә ничә ел менә белмәгәнем, ул нигә мәсәлән 5 катлыны төзгәннәр, 9 кат, 10 кат менә яңа гына чыга башлады, соңыннан чыга башлады. Инде хәзер зурларны ул каз шуннан килеп чыга пожарный машина, кайда ничәнче катка хәтле җитә икән, шуңа күрә шулай ясаганнар. Мәсәлән, менә алар да имеш теге мактаган булалар Сталин чорын. Сталин чорында әнә Булгаковны укып карагыз. Анда бит ул аның теге роман, нәрсәм, повесть, нәрсә иде, шундый бер Мастер и Маргарита. Менә урысча әйтмешә, ключевые слова, жилищный вопрос их испортил ди. Жилищный вопрос их. Люди как люди, жилищный вопрос только их испортил ди. Шул әйтәсем килә, уларның фикере, чөнки ул вакытта шундый проблема булган. Мәскәүдә эш булган интеллигенцияга, торырга урын юк. Шуңа күрә күбесе кайгырып нитеп йөргәннәр. Ул вакытта бик төзелгән, мәсәлән, Сталинки дигән ул теге гел партноменклатурага. Анда да бәлки җитмәсә утыртып куйганнардыр. Әле Екатеринбургта 8 март урамы белән тагы нинди урам анда? 8 март, бер ягыннан Ленина. Шунда бер ягыннан почмакта урнашкан, ул әйтә, первый небоскреб нашего города дип атыйлар имеш аны. Ул Сталин чорында карасам, шуны әйтәс килә. Анда түрәләрне урнаштырганнар. Түрәләрне беләсезме? Кайсылар утыртып юк итеп аларны, шунасын икенчеләре шунда керткәннәр. Аларны утыртып юк итеп өченче керткәннәр. Менә шулай ул теге ротация булган. Инде менә Хрущев, мин менә караучы булып эшләгәнем стройкада, студент чагымда. Авылдашның малае урнаштырды, рәхмәт. Ул сөйлидер, мин ди бер мизгелне эләктереп алдым димме? Юкмы, әллә ишеткәнме Хрущев чорында? Бик көчле ул вакытта төзелеш барадыр. Бик көчле ди шул вакытта, бик ул төзелгән анда. Шунда да ансы хак, чөнки мин фотоларын карадым. 50нче елларда безнең университет торган җирдә анда бер агачтан салган ширик йортлар булган. Аны алып ташлап, барысында таштан өйләр төзеп нәрсә ясаганнар, шуны әйтәсем килә. Брежнев чорына ашыгыч рәвештә тизрәк яңа елга хәтле тапшырырга кирәк, яларга комиссия кабул итә. Мин менә монда Чаллыга килгәч, ноябрь-декабрь ударный двухмесячник атыйлар. Какой? Авральный двухмесячник. Теге материал җитми, бу җитми. Теге монда бар Комснаб, шуларга барып мин материал язадырым, проблемный нигә юк. Алар әйтә, менә бу по таким позициям у нас есть, столярка, по таким нет, пускай нәрсә, шулай әйтәләр. Аны имеш ударный двухмесячник атыйлар. Шуңа күрә ул вакытта инде сыйфат булмады. Миңа шул теге ул башта прораб булып эшләде, авылдашның малае. Шунасын инде замначальник участка, ул сөйлидер,
хақмы юқмы, меніңше ул ышанырга була. Йорт төзгәннәр, мәсәлән, инде икенче көнне кабул итә торган комиссия килергә тиеште. Икенче көнне әле барып җитмәгән комиссия караса, йорт төн артасы, төн бер төндә ул шулай таркалып нитеп авып биткән йорты. Развалился дом, короче. Комиссияны да көтә алмаган. Беләсез, шундый булган ди ул. Бәлки ул теге блочный тәп-ляп ясаганнардыр. Менә мәсәлән ул хак, ул теге кысалар партийный органы, аларга менә мәсәлән партийный органы Мәскәүгә отчет бирә кирәк. Халык өчен шуны хәтле имеш жилье сдали ди. Алар мондагыларны кысалар, урышалар, материал җитми. Материал җитмәгәч, түбәнрәк сыйфатлы, ягъни более низкого качества материал ясыйлар, цемент. Вот шулай әйтәсем килә. Әнә беләсезме, Нефтегорск дигән шәһәр Сахалинда. Бер төндә ул бит анда сейсмоопасный зона. Инде Сахалин, без уйлыйбыз, анда төзгәннәр инде, урчайтмышы на совесть. Юк, бер сагат арасында ишелеп биткән бит нәрсә урчайтмышы в труху, чөнки бетоны ди кумга әйләнгән ди. Менә шулай эшләгәннәр инде, тяп-ляп. А безгә имеш, ул Хрущев чорында төзгәнме, Брежнев чорында төзгәннәрме, шундый сыйфаты түбән инде аларның. Менә Сталин вакытында бәлки бераз яхшырак булган. Анда тик урчайтмышлы количественном плане отставали, бик анда булмаган. Күбесе шулты авыр индустрия, тяжелый индустрия. Алар уйлаганнар менә танки, самолеты, шуны дип. Чөнки уйлаганнар, мировая революция, без бөтен илләрне басып алабыз да, коммунизм на всей земле дип. Әнә укыгыз теге приключения, необычайные приключения солдата Чонкина, анда теге Войновичныкы күрсәтә глобусны күрсәтеп. Скоро теге балаларга бер укытучы, скоро коммунизм на всей земле наступит. Менә везде будет коммунизм. Шулай һөҗүм итеп, бәхетле итәсе килә. Менә уйлагыз, бер кабиләне басып алып, без аларны бәхет итәсез, бәхетле итәсебез килә ди. Менә шул комит бит инде, бу да имеш Советлар Союзы бүтән илләрне басып алып, без аларны бәхетле итәсебез килә. Авырс әйтә, против желаний человека счастливым невозможно его сделать. Вот әйтәләр, икенче, без меня женили ди. Аманда без мое желание счастливым сделали. Бу инде ирония булып чыга инде. Мен җәмәгать сезгә әйтәсем килә, менә мен район газетә практикада булганда, ул вакытта җәй көне, җәй башында сарыкларны кырыкканнар да, шуңа салкын яңгырлар яуган, күбесе кырылган, ничә мең. Аны газеттә язырга бирмәделәр. Ярамый имеш газеттә. Шуны әйтәсем килә, ул төзү ягында, сфере строительства урышайтмышлы, анда да шундый төрле хәл булгандыр. Тик журналистларга язырга бирмәгәннәр аны. Әйтәсем килә шуны. Безнең авылда, совхозда, мен шул теге районный газетта практикада булганда, авылда белдем, урышайтмышлы капна сена дип, шул соломы, шул янып киткән. Мен аны районный газетка язып, безнең парторг беләсезме, ул менә имеш кая партийный принципиальность примата имеш. Парторг инде атасы немеш, анасы марҗа, шул не каршы торып, юк, а минем абыйым мондагы председатель профкома. Шуны курыкмастан яз ди. Не шулай, беләсезме, шулай нитеп парторг каршы тора, аны белмәсеннәр имеш. Не нәрсәдән янган, белмим, әллә комбайн үтеп, бәлки булгандыр инде, комбайн узып барганда бер искрасы шунда төшеп янып киткәндер инде, берсе булгандыр иде. Менә шул яздырга бирмиләр вакытта, куркыталар иде. Леневка дигән әни мәрхүм шунда үскән авыл, шунда барган бер вакытта бездә бер хохол бар, украинцы, ягъни мәрхүм инде Кацырубенконы. Әйтте, миңа ди колбасалар сорап кайтал, ди колбасны цехында бик яхшы. Мен әйтәм, яри, бардым да. Шунасын тигеләргә сорыйм, әйтәм, менә шул коллега сорады сездән колбаса. Ул әйтә, сез менә әфәнде ди, фотолар ясадыгыз ди, без колбасын цех янында яткан сөякләрне. Зихар шуны юк итегез, без сезгә колбаса бирәбез ди. Яри, әйтәм, шулай дидем, теге бергә эшләгән украинска инде колбаса алып кайттым. Вот. Авыл танкыйтлап, милицияны танкыйтлаган вакытында, тик алар көтүп торганнар да, учын алырга кич белән өенә кайтып килгәндә 100 метр калганда ди, атасы каршы алган аны, каршы алып торган. Булар милиция килеп тотканда, вытрезвительгә утыртканнар аны, тиз генә менә шулай учын алганнар алар. Шуңа күрә танкыйт иткәндә дә душман җыела. Әйтәсем килә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Тыңлагыз киләчәк чыгарышларны.